30 яшьтә өйләнәм дип вәгъдә биргән Ранил Нуриев сүзендә торамы? Гаиләҗанлы Рамил Галимҗанов килен токмашы пешерә алырмы? Сорауга җавапны тәмле көрәш тапшыруыннан карагыз. Бездә кунакта Татар җыры фестивале лауреатлары Ранил Нуриев һәм Рамил Галимҗанов. Шимбә көндезге сәгать 11-дә MTV каналында тәмле көрәш тапшыруында. Һәрбер хуҗабикәнең үз сире, үз линиясе. Гармониядә бул. Яктылыкка омтыл, палитра белән уйна. Яңалык эзлә, үз линияңне сайла. Традицияләрне сакла. Кукмара, ышанычлы, сыйфатлы, якты, төрле төсле. Вакыт белән сыналган савыт-саба.